Дөреслек көтмәгәндә беленә. Буйда кыйммәтле машина, кызлар, фокуслар, юк, бу сүзләр аның турында түгел. Дөреслек бар тик безнең тапшыруда. Һәм ул бүген дөреслекне ачарга, ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Рәхим итик. Битлекләр салынды. Бездә бүген кунакта татар эстрадасының популяр җырчысы Илназ Гарипов. Сәлам, Илназ. Менә шулай коронавирус чагына күрешеп алыйк әле. Хәерле көннәр. Ничек хәлләр? Хәерле көннәр. Э, хәлләр Аллага шөкер. Э, бик әйбәт, бик рәхәт әлеге вакытта. Чөнки ял итәбез көне-төне. Шулай. Менә мин сиңа карап торам, менә бу э, образ, имидж, сипләр, карадан киенү, ак Гелендваген. Син менә искиткеч соклана торган, белмим, әйтеп тә булмый инде аны. Имиджың махсус килеп чыкканмы, уйлап табылганмы? Чынлыкта сиңа әйтәләрме, бу имиджны Илназ кайдан алды, бу текәлек кайдан китте, бу Мерседеслар нәрсә, махсус килеп чыктымы, ясалмамы? Дөресен генә әйткәндә, бу бары тик характер белән бәйледер инде. Бу пиджакка, Аллага шөкер, хәзер юбилейын итәбез, 10 ел була. Субханалла. Бу гап-гади футболка 600 сумга алган идем Мәскәүдән. Арзанлы гына кара кием кирәк иде. Ә джинсыны инде хәтерләмим дә, ботинка тоже иске. Болай карап торышка син бик зиннәтле күренәсең үзең. Син бик зиннәтле, чынлап та. Рәхмәт. Күпләр сине аптырый, шушындый егет буйдак булып йөри дип. Инде туйдырып бетергәндер, синең инде социаль челтәрләреңә дә язып тутыралар. Нигә өйләнергә уйламыйсың, бәлки инде өйләнергә вакыт. Бу сөйләшүләр әле сине туйдырмадымы? Сөйләшүләр туйдырмады. Мин һәрвакытта да ачыктан-ачык җавап бирәм ул сорауларга. Шушы дөнья вазгыятендә, дөресен генә әйткәндә, бар күп кенә танышларым, яшьтәшләрем инде өйләнеп, аерылып, өйләнеп, тагын өченче тапкыр өйләнгән кешеләр. Миңа калса, без бит инде иҗат кешеләре дип әйтсәм, дөрес булырмы, юкмы? Без әзрәк кенә сәеррәк кешеләр. Без барыбер мәхәббәткә ышанабыз. Әгәр мин өйләнәм икән, ул булырга тиеш гомерлеккә. Ул кеше әйтә дип өйләнеп, аннан соң инде бер-береңне яратмый башлап, өйгә кайтасы килми башлап йөрү, минемчә, ул салкынаю дөрес түгел. Дөрес түгел. Беренчедән, син тормыш иптәшеңне ул ничек тә булса теге хөрмәт итәргә яратыр. Хөрмәт итмәү була. Ничектер. Ә ул булырга тиеш. Ул булырга тиеш, әлбәттә, өйгә кайтып торырга тиеш, кайтып торырга һәрвакыт теләк булырга тиеш. Ә мин ничек инде мин гади кеше баласы, ниндидер гади кеше баласын рәнҗетергә хокукым бар. Ул зур җаваплылык миңа калса. Шуңа күрә бу сорауга мин төпле карыйсым килә. Сине менә бу сабырлыкка, шушы елларга кадәр буйдак булып йөрүеңә берәр нинди хыянәт, ялган сәбәпче булдымы? Юк, юк, бернинди дә. Ну, хыянәт тә булды, ялган да булды тормышта, дөресен әйткәндә. Илназ, менә булды, булды мәхәббәт тә булды. Менә тамашачылар да карыйдыр, әйт әле, йөрәгең яралымы? Ул миңа калса, менә хәзер урамга чыгып, һәрберсен туктатып сорасак, 99% кешенең йөрәге яралы, 95%. Ә калган инде 5 проценты ул инде балалар. 10 яшькә кадәр. Син, син болай тормышта үзең ялган белән бик еш очраштыңмы? Ялган бүгенге дөньяда ничектер хәтта кеше инде аны кабул итә дә башлады кебек. Синең Монда тормышында менә буйдак дидек тә ялганлык, йөрәк Беләсезме, яралы. ял, ялган, гомумән, менә дөнья дәрәҗәсендә, гомумән ялган сүзен алсак, ялган сүзе, ялган ул начар. Ләкин аннан да начаррак беләсезме нәрсә? Шул ялганны нормаль халәт дип кабул итә башлау кешеләр Менә, менә, тарафыннан. менә. Бүгенге җәмгыятьтә ул ничектер син Менә сизәсеңме иң аны? Бар ул. Иң куркынычы шул миңа калса. Әгәр кеше кешене ялганлый икән, һәм бу кеше әйтә, бу нормально, бу нормально, ялганласын. Әйе, мин дә ялганлыйм, бу тоже нормально. Әйе. Менә, менә иң куркыныч нәрсә шул. Ә менә чит илләрдә кеше кешегә йөзенә карап елмаеп йөри, аларда ничектер яшәве күңеллерәк диләр. Менә бу елмаюы да чынлык түгел диләр Америкада. Син моның белән ничек, бу ялганмы? Монда ике як, ике як бар. Монда безнең таякның ике башы, башы диләр бит, инде. Палка двух концов диләр. Шуңа күрә бәлки алар кирәксә дә, кирәкмәсә дә шул ялган елмаю белән бәлки кешегә теге кәефен күтәреп җибәрсәләр, бәлки бу файдалы дадыр. Ләкин безнең халык менталитеты инде ул тикмәгә генә елмаеп йөрүне теге кабул итә алмый. Ләкин мин үзем гел елмаеп йөрим. Син килешәсеңме, безнең илдә кешеләр шундый э, моңсу, елмаймыйча йөриләр дип? Әлбәттә. Син бар, син бар, әле җырчыларыбыз бар елмаеп йөри торган. Мин мәсәлән килешеп бетмим. Елмаябыз бит. Юк, без э, дөресен генә әйткәндә, без без бит инде Себердә торабыз. Менә без бүген э, җәйнең уртасында төшерәбез синең белән тапшыру. Ләкин без э, кояшта кояшта төшерә, төшерә алмадык. Э, без кердек, э, яңгыр тимәсен дип навеска. Шулай бит, без инде матурлыктан торабыз. Барбер, ләкин безнең менталитет, бигрәк тә татар менталитеты, ул инде болай гына бирешә торган халык түгел. Ул инде үз тирәсен ясый, карап, син безнең татар авылларын, анда ачык яшел, ачык сары төсләр белән кәефне күтәрә торган менталитет безнең. Син татар булуың белән горурланасың. Әлбәттә, әлбәттә. Мин генә түгел, гомумән бөтен шагыйрьләр, бөтен журналистлар, бөтен җырчылар, кем татар мөхите өчен ниндидер татарча материал әзерли икән, ул үзе дә белмәстән, ул татар телен саклап калуга үз өлешен кертә дигән сүз. Әйе, шуңа күрә мин үземнең коллегаларга чиксез рәхмәтле. Сез күз алдыгызга китерегез, булмаса татар җырлары. Нәрсә булыр иде? Бар булмаса татар журналистикасы, әгәр э, семьяда өстәлдә ятса бары тик э, урыс газет журналлары. Бу нәрсә, бу мөхибит югала дигән сүз. Иң э, зурысы ул мөхит. Менә урамга чыгабыз, әгәр безнең татар шрифтлы э, стендлар булмаса. Шулай бит, бу мөхит югала дигән Безнең илебез шуның белән бай да, безнең милләтебез шуның белән бай бит әле. Әйе, ну, ләкин кызганычка каршы инде бу бик саяя бара. Син моны сизәсең. Сизәм, әлбәттә. Берәр нәрсә эшлисеңме моның өчен? Үзеңнән торган. Моның өчен, э, беләсеңме, ул тарих дигән нәрсәне без үзгәртә алмыйбыз. Немец галиме татар авылына барган да, иң беренче чиратта ул аптыраган татарларның чисталыгына, пакълыгына. Апайлар иң беренче сыер савыр алдыннан һәр көнне иртә белән кичен алъяпкычларын алыштырып чыгалар, ди ул әйтә. Гаҗәп хәл. Сине безнең милләттә кайсы сыйфаты бик гаҗәпләндерә, Илназ? Алар бик күп. Мин беләсезме, теге тилен үзен мактар диләр бит инде. Алай түгел инде. Макта инде. Хәр бар. Мин һәрвакыт әйтеп киләм, бар кешеләр. Алар татармы, урысмы, мордва, чуваш га бүленмиләр алар. Бар аның төрлесе. Бар бар аның бар аның төрлесе. Э, бар чистасы, бар бик чиста булмаганы, бар әзрәк әшәкрәге, бар тәртиплесе. Минем ничектер теге үземне мактап, үзебезнең татарларны мактап утырасым килми. Бар. Без барыбыз да бай, без барыбыз да менталитетлы. Әлбәттә, менә миңа калса инде, әгәр инде без бу сорауны гомумән глобаль күтәрсәк, мин гомумән уйлыйм, э, менә җир шарында гомумән границалар булырга тиеш түгел дип. Бер минутка туктап тын ал әле. Төшеп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан Бер минутка барын оныт әле Искә төшер без мәңгегә түгел Ниләр дип җавап бирер икән Фанилектә исәрләнгән күңел Әй, чабабыз, вакыт җитми имеш Тормыш дигән ватык ояда Бер минутта вакыт таба алмыйбыз шул Үзе бер минутлык дөньяда. Тормышта бит әле Үкенечләр була, кеше нәрсә өчендер үкенә. Синең тормышыңда булдымы шундый үкенә торган берәр мизгел, Илназ? Тамашачыларың белән дә бүлешеп кит әле. Әлбәттә була инде. Була. Тормыш булганда тормыш ситуацияне болай китереп куя, тегеләй китереп куя. Буйдак кешенең һаман уйлыйлар, яшьлегендә бер кыз белән йөргәндер дә, мәхәббәтендә йөрәк ярасы калгандыр дип. Ә чынлыкта тормышта синең, беләбез инде хәзер, бүгенге көндә инде иң якын кешеләрең дә юк. Ничек кенә моңсу булмасын, болар күңелгә барыбер яра булып ятадыр. Ә менә моңсу җырлар язылганда шушы моңсулык ярдәмгә киләме? Менә шулай дип әйтим әле, ярдәмгә киләме? Моңсулык дигәндә, ул бит инде моңсулык ул кешегә хас нәрсә инде, һәрбер кешегә. Һәрбер урамга чыгып, һәрберсен туктатып, мин инде менә үземне һәр кешелек белән чагыштырам, чөнки кешеләрне мин гомумән яратам. Менә һәрбер кешене туктатып, тормышын сөйләргә кушсаң, Һәрбер кешенең тормыш юлы синекеннән ике мәртәбә катлаулырак тоелачак. Ә син аны белмисең икән. Китап яза торган. Китап, әлбәттә, һәрбер кеше ул э, үзенә күрә бер тарих. Э, минем язмышка килгәндә, э, ну, Аллаһ Тәгалә шулай язгандыр инде аңа нәрсәгә миңа шулай дип үпкәләп булмый, зарланып та булмый. Зарланырга без тиеш тә түгел, чөнки минем халәттән бер 1000 тапкыр, 2000 тапкыр начаррак хәлле кешеләр дә бар. Әй, килешәм. Менә синең соравыңа җавап биреп, үкенечле моментлар әлбәттә булды. Булды. Ләкин инде, беләсезме, бездән генә тормаган күп кенә факторлар бар. Ул кайвакыт без бит инде күрәзәче түгел. Без бит инде алдан нәрсә буласын, менә шулай эшләсәк, шулай эшләсәк, нәрсә булыр икән дип без әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә Иң төбе кешелекне югалтмыйча, кешелек сыйфатларын югалтмыйча кеше булып калырга кирәк. Бөтен төрле язмыш биргән төрле сюрпризларга карамыйча. Ул менә шулар, ул алар гаепле булырга тиеш түгел. Синең э, ниндидер кагыйдәләрдән ычкынуыңа. Син үзең күрәзә дидең дә, ә күрәзәгә ышанамы Илназ Гарипов? А, юк, ышанмыйм. Аны бит әле дингә каршы гөнаһ диләр. Әлбәттә. Синең барганың бармы күрәзәчегә? Юк. Кирәк тә түгел. Юк, кирәк тә түгел. Кайчан өйләнәм мин дип тә барганың юкмы? Юк, әлбәттә. Психологиядә мин бик яхшы тәҗрибәле дип әйтим. Шулаймыни? Син димәк психолог. Мин э, педагог беренче белемем. Әлбәттә, Арча педагогия көллияте ялгышмасам. Аннан соң инде э, мин криминалистиканы бетердем. Син әле җинаятьләр дә ачырга сәләтле кеше. Ачып караган гына юк. Ачырга язмасын да. Кирәк тә түгел дигән. Әлбәттә. Без бу темаларга соңрак керербез. Минем туктатасым килә сине балачакка кайтарырга. Могҗиза, син могҗизага ышанасыңмы, Илназ? Әлбәттә, могҗизага ышанырга кирәк. Берәр нинди балачакта исеңдә калдымы берәр нинди могҗиза? Йолдыз атылганда, теләкләр теләү анда, беренче мәхәббәт? Юк, менә могҗизалар күп бит инде ул. Да, мәсәлән, э, беләсезме, миңа могҗиза э, шул ук э, Яңа ел, Сабан туй бәйрәмнәре. Кечкенә вакытта менә төрле нәрсә могҗиза бит инде. Мәсәлән, мәсәлән, могҗиза, менә һәрбер малайның, һәрбер кызның булгандыр инде кечкенә вакытта. Яңгыр яуганнан соң Салават күпере чыга бит инде. Әйе. Салават күперенең икенче ягын тотканыгыз бармы? Ә синең бар? Бар, әлбәттә, бар. Бар, көчкә өемә кайтып җиткәнмен. Хәзер бу могҗизаны син үзең тудырасың дип беләбез. Фокуслар синең инде бүгенге көндә җырдан соң икенче шөгылең түгел микән? Юк, әлбәттә, юк. Бу инде бары тик хобби гына. Ләкин инде без менә туйлар, юбилейларда эшләгәндә халык күңелен күтәрергә менә дигән номер, чөнки һәрбер кеше Ничә генә ничә генә яшьтә булуыңа карамастан, ул әлбәттә могҗизаларга ышана. Әйдә безгә дә бер фокус күрсәтеп кит әле. Менә кесәңгә кердең, мин сизәм, нәрсәдер бар. Тамашачылар да шаккатсын әле Илназ Гарипов фокуслар. Әле бәйрәмнәрдә булганнар Менә әле. Инде куркыныч. Миңа тотып торгамы? Әйе, тикшереп бир, юк микән аның серләре? Син тикшертергә яратасың инде. Болай әйбәт күренә. Бик гади бит инде. Менә тамашачылар да күрсен. Барсы да чиста, әйбәт, тишекләре юк. Чип-чиста кул яулык, әйдә. Рәхим. Җайлы бит инде, әйме? Әйе, ага. Әлбәттә, могҗизаларга ышанырга кирәк. Минем кулга игътибар белән кара, ләкин телевизор караучылар кулы да чиста. Әйе, игътибар белән карарга кирәк. Все. Әйдә, мә, платокны алып куй. Шунда бит инде, шунда. Монысында. Әфәрин. Бик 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 җайлы гына. Әфәрин. Әлбәттә. Беләсезме, нәрсә әйтәсе килә? Теге халыклар аптырамасыннар иде, ничек эшли ул аны дип. Ничек эшлисең син аны? Беләсезме, тормышта, тормыш мәгънәсе шунда бит инде. Әгәр син вак кына әйберләргә куана белеп, аны шушы яктылык дип әйтик инде, самимилекне самими булып каласың икән. Мизгелендә, әйе. Әйе, әлбәттә. Менә бу тормышта иң зур бәхет. Мин бер ике ай элек, өч ай була инде. Торып кайттым Мәскәүдә һәм шушы фокусларны өйрәнү мәктәбенә килгәч, без таныштык бер фокусник белән һәм мине кабул иттеләр Россия фокусниклар ассоциациясенә. Мин моңа бик шат булдым. Син бүген Рәсәй күләмендә эшләп килүче фокусчы. Әйе, анда бик әз кеше, бер 300гә якын. Бу бик дәрәҗәле. Бик дәрәҗәле исем була түгелме? Ә хыялда әле нинди фокус бар? Иң зур фокус инде ул, наверное, өйләнүдер. Менә шушы җавапны мин көткән идем дә, Илназ, афәрин. Бу фокусны эшләргә нәрсә комачаулый? Барыбер тик эмоциональ халәт. Барыбер бары тик. Әле җиһазлары алынып бетерелмәгәнме бу фокус өчен? Әллә әле җирлек әзерләнмәгәнме? Бу фокус күңелемә ятырга тиеш. Бары тик шул. Кемнәрдер әйтә, син бит менә шулай, менә шул бай кызлар өчен. Булды, алары да булды. Мин, ләкин мин тагын бер тапкыр кабатлап әйтәсе килә, минем өйләнәсе килә, кияүгә чыгасы түгел. Кара әле, байлык дидең дә, Менә тора хәзер урамда синең ак Геленвагеның. Караган кешеләр уйлый, бу егет акча, акча колы бугай. Ләкин син бит андый түгел. Синең өчен байлык мөһимме? Юк. Әлбәттә. Менә хәзер әйтәләр бит инде, менә артистларга авыр вакыт дип, әйме? Дөрестән дә авыр вакыт, артистларга авыр вакыт. Ләкин мин акча белән дөресен әйткәндә не забалован. Без без ярлы үстек дип әйтәсе килми, ләкин безнең кечкенә вакытта чамалы, чамалы тормышта. Чамалы тормышта үскән, әйе. Иң бәхетлесе. Әни, әби, абый, мин, без дүртәү. Менә ул вакытта бишкә алтылы өй. Әле дә шул инде ул, әле дә шул өй тора. Газ керттеләр бит инде бала чакта. Безнең ул вакытта мөмкинлек булмады яңа нәрсә диләр аны, котельный ясарга. Без шул өйне икегә бүлдек тә, бер якта котельный столовый белән берләштерелгән. Аш-су бүлмәсе белән, әйе. Икенче якта ике бүлмә. Менә без дүрт кеше шундый бүлмәдә үстек. Һәм бик бәхетле яшәдегез. Әлбәттә. Э, дөресен генә әйткәндә, э, теге фәкыйрьлек белән мине берәү дә куркыта алмый. Чөнки э, мин аны татып караган кеше. Син инде моны үткәнсең. Үттем, мин аны дөресен әйткәндә әле дә үтәм. Илназ Гарипов беренче мәхәббәткә ышанамы? Ни өчен балачакта табиб булырга хыялланып та табиб булмаган? Һәм юрист белеме аңа нигә? Болар барысы да кыска вакытлы рекламадан соң. Безнең белән калыгыз. Без әңгәмәне менә болай иттереп кыздырып җибәрдек, Илназ. Әйе. Рекламадан соң да әйдә шул рухта башлап җибәрик әле. Син гайбәткә кушыласыңмы? Гайбәт гөнаһ диләр име безнең ислам динендә, ләкин барыбер саталар. Кеше сөйләшеп тора. Син шул гайбәткә килеп кушыла аласыңмы? Гайбәт ул инде бик катлаулы әйбер. Анда миңа калса, менә бар гайбәт, бар җиңел гайбәт, бар зуррак гайбәт. Син аларны бүләсең. Бар бар начар гайбәт, бар бик начар булмаган гайбәт. Мин просто ул гайбәткә кысылмыйм. Ни гадиенә, ни катлаулысына. Ә чын сүз дигәнме? Чын сүз. Әлбәттә, мине беләсезме, мине беләсезме нәрсәгә кайбер кешеләр яратып бетермиләр? Нәрсә өчен? Мин киләм дә менә дөресен әйтәм үзенә. Чынны әйтүгә, синең үзеңнең йөзеңә турыны бәреп әйтүгә карашың нинди? Кайвакыт бик моңсу булып куя монда. Зу, бик катлаулы ияләндем мин аңар. Үзем менә дөресен генә әйткәндә үзем дә. Сәхнәгә чыкканда тәнкыйтьләр еш булдымы? Чын дөресен әйтү. Әлбәттә, әле дә бар алар. Йөз төрле кеше, йөз төрле фикер. Ләкин халык үзе сайлый. Барыбер үзеңнең юлыннан барасың. Халык менә мондыйларны ярата, мондыйларны ярата э, дип түгел. Халыкка йөрәк ничек куша, ошау теләге белән түгел, мәхәббәте белән. Әйе, бу әлбәттә начар. Ләкин синең йөрәгең нәрсә куша һәм халык мәхәббәтен бергә кушып матур гына бер иҗат җимеше тудырсаң яхшы була түгелме? Әлбәттә, андый әйберләр туры килгән. Менә алар икесе туры килсә, син шуңа бүген дә омтылып яшисең. Әлбәттә, менә безнең бар, менә яратам бетте китте дигән җыр. Ул гомумән татар стиле түгел. Гомумән ул скапанг стиле. Менә әле генә күптән түгел генә фестивальдә катнаштык без. Шлягер диек әле шуны. Әйе, ул 12 елда язылган җыр. Күз алдына күз алдыгызга китереп, 12 елда. Мин әйтә алмыйм, алар легендар җыр дип, әйме? Ә, ләкин алар берникадәр минем халыкка җиткерәсе фикерләремне җиткерү һәм халык аны кабул итте. Синең үзеңнең яшьлек хыялларыңа күчик әле. Илназ Гарипов табиб булырга хыялланган. Табиб, җаваплы һөнәр, кеше гомере өчен җавап бирәсең. Табиб, МЧСник. Нәрсә барып чыкмады соң шушы МЧСник, табиб барсы кеше гомере өчен көрәшәләр икесе дә. Әлбәттә. Әлбәттә. Нигә булмады Илназ Гарипов табиб яки коткаручы? Минем ничектер, беләсезме, сериаллардан карыйсың бит инде, ул бит инде бик яхшы стимул булгандыр инде, кешегә ярдәм итә итү теләге. Хәзер инде кызганычка каршы аның хәтлек теге сериаллар ниләр юк та бугай инде. Элек, ләкин без үскән сериаллар, алар барысы да кешене коткару, кешегә булышу. Ихлас. Әйе, менә шуннан аңла инде минем ничек теге олы кеше икәнне. Шулай дисеңме? Әлбәттә, без үскәндә авылда өч телеканал күрсәтәдер. Первый канал, Мин аларны беләм, санама. Һәм безнең татар телеканалы кереп ала. Әле ул, ие. Әйе. кенә күрсәтә. Әйе, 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 шулай. Таныш. Һәм инде әлбәттә, анда бар иде шундый әйберләр. Бәлки шуннан килгәндер. Бер таныш табибым белән без сөйләшеп утырабыз. Мин карыйм да инде моңар сөйлим инде. Менә сезгә бит инде күпме кеше шулай итеп теге мөлдерәмә йөз белән теге ярдәм сорап килә дип инде. Ул бит инде бик югары кеше инде. Ул һәм миңа әйтте, Илназ, сезнең профессия белән безнең профессия арасында бик зур аерма юк диде. Чөнки без күп кешене безгә китермәү китермәүнең сәбәбе сез диде. Чөнки әзрәк кенә булса да рухи яктан, психологик яктан кешенең күңелен күтәреп, сез инде күп кенә авыртуларга дәва бирәсез. Син музыкаль терапиягә моннан соң ышандыңмы? Бөтен безнең бөтен нәрсә терапия. Бөтен дөнья терапия. Әлбәттә, бөтен дөнья терапия. Чыгасыз, яңгыр явып китте. Менә хәзер без чыгабыз, асфальтка төшкән яңгыр исен иснәү, ул бар ул терапия. Син, Илназ, менә төнге дискотекаларда да бик еш чыгыш ясадың. Ә яшь бара барган саен әйтәләр, дөньяда тынычлыкны күбрәк бәяли башлыйсың. Ул яшең әле килеп җитәме? Дискотекалардан туктаячаксыңмы яки тынычлыкны бәялисеңме? Алдан әйтү ул җан тынычлыгы турында бара. Чөнки дөрестән дә кешеләргә хәзер җан тынычлыгы җитми. Минем әби дә әйтә аны авылдагы. Хәзер хәзер ди, элегрәк без ачлыктан, эшлектән тилмергән булса, хәзер кеше просто бөтен нәрсәсе бар, ул просто психик яктан тилмерә ди. Ә, әби әйтсә дөрес әйтә. Әби әйтсә дөрес әйтә, тем более минеке. Бөтен әби дә, бөтен әби дә профессор, алай димә. Әйе, тем более минеке бик укымышлы әби, дөресен әйткәндә. Шулаймы? Килешәбез. Синең бит әле юрист белемең дә булган. Әйе, әлбәттә. Менә син аны тапшыру башында әйтеп киттең, җинаять эшләрен ачу буенча бүлекне тәмамлагансың. Бер дә бу белемне алганда кызыклы, кызыклы ниндидер маҗаралы очраклар булмадымы? Э, бу минем икенче белем иде инде. Мин гомумән хәзер миңа 30-32 яшь, шуның 20 елын мин укып үткәрдем. 10 э, ел укыдым мин э, Хәсән Шәйх урта мәктәбендә. Шуның 5 елын укыдым. Шуның дип инде тагын 5 ел укыдым музыкаль көллияттә, музыкаль факультетта, 5 елы юридик факультетта. Менә сиңа фундамент, нигез салынды. Әлбәттә, әлбәттә, фундамент. Иң кызыгы юридик факультетта укыганда мин инде укыганда, укыганда юрист булып эшлидер идем. Безнең Казандагы бер компаниядә. Һәм инде диплом алгач, мин үземнең эшемнән китеп бардым. Син шушы булган урынында бәхетле. Әлбәттә, әлбәттә, мин шуңа да шуннан киттем дә инде. Ни өчен? Мин үземә кирәкмәгән җирдә торырга тиеш дип. Тормыш шулай үтә. Күп кешенең тормышы үтә шулай, алар ниндидер э, үзен э, менә шушы э, уңайлы җиреннән аяк атларга алар куркалар. Бераз гына батыр булу кирәкме бу очракта кешеләргә? Нәрсә киңәш Я инде тормыш үзенең күтеңә тибеп чыгара, яки инде син уже үз акылың белән аңлап, син үзең беренче барырга тиеш. Беренче адым ясыйсың. Беренче адым әлбәттә мөһим. Син кешедән дә тора. Музыка менә дәвалый дидең. Һәм әлбәттә инде һәр кешедә төрле булгач, синең дә кызыксынуларың төрледер. Илназ Гарипов ул татар җыры белән генә кызыксынмыймы? Нинди оригиналь башкарылышлар, оригиналь музыка төрләре белән кызыксынасың? Бармы аерым бер төрле музыка Илназ Гариповка гына хас? Джаз, блюз. Музыка барлык телдә дә Аңлашыла дигән сүз бар бит. Син хәзер әйттең. Аңлашыла, әлбәттә. Әй, киресен әйттең. Юк, Шулай да аңлашыла. Һәр һәрберсе аңлашыла, ләкин киртәләр бар, киртәләр бар. Бу э, музыкаль дәрәҗәнең Ага. Әгәр әгәр менә беләсезме, э, бар шундый профессия повар дигән. Пешекче. Пешекче, пешекче э, профессиясе, ләкин мин пешекче профессиясенә теге бик ерак. Бик ерак. Миңа менә мин әйтә алам, менә бу печенье Тәмле. Әлбәттә. Безнеке бит ул. Тәмле дип әйтә алам. Все, мин моннан башка бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ләкин о э, бик э, гурманнарга бу җитмәскә мөмкин. Аңлыйсызмы? Моны тагын да катлауландырып, э, ниндидер вкусовой рецепторларга нәрсә нәрсә шул бөтен бөтен сочетаниесе кирәктер аңар. Әйе. Джаз менә шул э, сез игътибар иткәнегез бармы? Бар картина. Сурәт, әлбәттә. Иң э, тормышта иң кызыгы шул, э, бик начар һәм бик профессиональ әйберләр, алар хаос дип атала икесе дә. Монда да бушлык, тегендә дә бушлык. Бушлык, бушлык. Ләкин монсы ничектер аңлашылмый торган бушлык дип әйтик инде. Тегесе аңлашыла. Хәзер мин ниндидер катлаулы нәрсәләр сөйлим. Син хәзер фәлсәфәчегә кереп киттең. Алабыз э, э, ике яшьлек баланың рәсемен. Әйдә башлыйк шуннан. Менә күз алдыңа китер, любой, менә. Каләбәлә сызган нәрсә. Ә, һәм ал син бик профессиональ Мәскәүнең э, үзәгендә урнашкан галереядагы рәсемнәрне. Алар бер нәрсәсе белән дә аерылмыйлар. Шул ук теге Третьяковский галереядагы ике яшьлек баланыкы да Тегесе дә шул. Монда да характер, тегендә дә Әйе, музыка, музыка да шулай ук. Бөтен, бөтен өлкәдә дә шулай ук. Әгәр былай гына менә басып утырса, ул әгәр без аны э, инде ниндидер бер аңлашылуга килә дә, и тагын аңлашылмый башлый музыка. Аңлыйсызмы? Сез теге менә шулай гына. Синең музыкаңны әбиләрең яхшы аңлыймы? Тыңлаганнары бар. Нәрсә, ниндирәк фикер? Әйдә, әйдә шуны әйтә, тыңлаганнары бар. Тыңлаганнары бар. Мин хәтта теге аптырап та калам. Илназ, улым, син җырладың әле генә дип. Радиодан тыңлыйлар да. Алар гомумән ничектер менә бала чакта әби белән әниләр без үскәндә, алар ничектер бу профессиягә теге Э, каршы килмиләр иде, ләкин э, мин әйтә алмыйм нинди җырларны беләм. Бәлки ике-өч җырны белгәндер әни. Ә менә алар тыңлагач, нинди халәт анда? Аптырау, шок яки соклану? Үзеңнең оныгың өчен сөенү. Нәрсә өстенлек Ә, ала? Беләсезме, менә э, аларның беләсезме ничек булгандыр? Ярый әле бүтән начар юлда йөрми. Шулай. Иң төп фикерләре шулайдыр. Ләкин мин бик куанам. Э, Э, Казандагы Казандагы менә бер 5 ел элек булган э, беренче зур сольный концертта, икенче зур сольный концертта э, мин инде әнигә зур букет алып төшеп биргән белән. Афәрин. Менә менә шуның белән менә тормыш бит ул шундый сюрпризга бай нәрсә, икенче көнгә нәрсә буласын Ходай үзе генә белә. Табышмаклар һәр адымда көтеп тора кешене. Әйе. Шуңа күрә Әле ярый өлгергәнмен дип әйтәм. Чөнки инде 2 елдан соң әниебез бу якты дөньядан китеп барды. Син бу кайгыны ничек кабул иттең? Моннан соң синең фикерләү, йөрешең дә үзгәрдеме? Иң газиз кешеңне югалту, ул музыкага да беләсең өлеше ничек булды тиядер. ул? Ул Бөтен фикерләү әнием үзгәрәдер. бит инде күп еллар авыртты. Башта инде менә 10 ел элек Э, без аңа операция ясадык йөрәгенә якынча 10 еллар элек. Һәм инде ничәдер еллардан соң аның яман шеш авыру белән э, авыруы билгеле булды. Менә шул вакытта бик авыр булды. Бу хәбәргә әзерләндеңме? Юк. Моны кайчан да якын арада. Юк, врачлар килделәр дә, Илназ утыр дип әйттеләр дә, менә шундый ситуация. Синең берәр нинди гамәлең калмадымы? Эх, башкармадым дигән. Үкенеч. Эх, исән вакытта мин әниемә менә шуны эшләмәдем. Шундый уй кайчан Инде туды? Кулган, кулдан килгәннәрнең бөтенесен эшләдек бугай инде. Э, без әле э, авыртканын белмәдек, ләкин без Казанга килде кунакка, алып килдем мин аны. Мин әйтәм, әни, әйдә ресторанга кереп чыгабыз. Ресторанга кереп чыгабыз. Инде э, ничектер инде күңелен күрәсе килде, э, күрсәтәсе килде. Инде э, беләсезме, менә теге нәрсә генә эшләсәк тә, без бит инде алар өчен эшлибез. Аларга мактанырга, ничек тә булса күрсәтергә, менә әни мин шуны булдырдым, мин шуны булдырдым дип бит. Теге нинди генә уңышлары булса да, авылга кайтып, менә шуны белән мактанадыр бит инде. Менә хәзер кемгә мактанырга? Гомумән, вообще мактанырга, менә кемгә мактанырга? Ул бит инде шул, шул теге берникадәр бала күңеле шулай эшләнгән. Син теге дәлилләргә телисен. Менә әни, мин шуны эшләдем. Мин молодец дигән шикелле горурлансын өчен, борчылмасын өчен. Әйдәгез, әйдә мин әйтәм, әни ресторанга. Һәм без керә башладык та, һәм ничек уйлыйсың, беренче сүзе нинди иде? Нинди сүз? Улым, безне монда кертәләрме соң дигән. Тыйнаклык, тәрбия. Менә тыйнаклык, тәрбия. Инде э, бу кызганычка каршы менә ул халыкны ничек теге социаль ничек төшенкелеккә төшереп бетергәннәр, аңлыйсыңмы? Син моң белән ничектер көрәштеңме? Әниеңгә әйтә торган идең. Ә мин уен көлке белән Илназ әниемә әйтәм, ничек кертмәсеннәр инде, син бит Илназ Гарифның әнисе дип. Шушы вакыйгалар сине соңгы елда нык үзгәрттеме, Илназ? Юк. Үзгәрмәдем. Мин үзгәргән идем инде. Сине хәзер еш кына сәяхәтләрдә, ниндидер яңа урыннарда еш күреп була. Мәскәүдә дә яши башладың дип беләбез. Бу ниндидер Ул... күңел үзгәрешләре белән бәйлеме? Күңел безнең инде своеобразный бөтен кешедә дә, әйеме? Менә Мәскәүдә торам дип тә мактанып торасым килми. Ләкин безнең географияне киңәйтер өчен кулай нәрсә ул. Мин әле әйтер идем, үзаллауны да киңәйтү Ул эш кенә, бары тик эш. Бары тик эш. Мәскәүдә безнең татарларыбыз күп. Нижгар татарлары, Бу географияне киңәйтү. Гомумән татарлар күп безнең Рәсәйдә. Карап тора торган, сокланып тора торган сәяхәт урыны бармы? Булмас инде ул дип өметеңне өзгәне яки инде бик янып торган теләк бармы? Сокланып тора торган урын минем авыл. Шулай да авыл. Авыл, әлбәттә, авыл. Италия, Венеция ниндидер. Ә мин ул Италия, Венеция белән бер нәрсәсе белән бәйләнми. Шулай. Просто ул миңа яңалык. Ә күпләр бит болай санамый. Күпләрнең ниндидер бер китапта күргән сурәте бар һәм шуның белән яши. Беләсезме, кемнәр шулай санамый? Сөйләп кит. Кемдә кемнәр анда булганы юк, шулар шулай. Синең дә бит анда булганың юк. Юк, әлбәттә. Башкача саныйсың. Ә нәрсә сәбәп? Анда ә нәрсә бар анда? Бар бала чакта йөргән җиләк урманы бармы? Коена торган чоңгыл бармы анда? Бар, бар, әлбәттә кадерле. Мин үземне әйтәм инде, ничектер теге яшь килеш картайган кеше дип. Илназ, менә шушы урында сораулы биремгә дә күчик әле. Бу бирем хайран уйландыра торган дип уйлыйм. Әгәр дә син үзеңнең кечкенә вакытыңа, бүгенге көннән кечкенә Илназга өч җөмләле хат язсаң, беренче чиратта аны нәрсә хакында кисәтер идең? Бүгенге көн турында. Ашыкма, уйла. Кисәтмәс идем. Гомумән, бер нәрсә турында да. Бер нәрсә турында да. Чалынмас идем аяклары берәр нинди киртәгә. Юк. Аннан курыкмыйсың? Юк. Бер нәрсә дә үзгәртмәс идем. Дөрестән дә, бу дөрес җавап. Бу уйланылган, инде фикерләнгән. Димәк, анда буш хат китәчәк үткәнгә. Әйе. Бушлыкта нинди мәгънә? Бушлыкта бөтен мәгънә. Гомумән, алда нәрсәсен, нәрсә булуын белмәү зур әйбер нәрсә. Әгәр сиңа әйтәләр икән, менә син ничәдер яшьтә шунда-шунда үләсең дип. Синең тормышыңның мәгънәсе калыр идеме, юкмы? Ә синеке калыр идеме? Юк. Ә синеке? Бик катлаулы сорау, Юнас. Кат, әлбәттә, бу берникадәр җавап таләп итә торган да сорау түгел. Ләкин Бу дөресен генә бушлык. әйткәндә, мин үземнең балачакка бернинди дә хат юлламас идем. Бушлык ул берникадәр э, иреклек дигәнне аңлата бит, шулай бит? Иреклек. Син бүген ирекле булуың белән бәхетле, Илназ. Рәхмәт ирекле булып бүген безгә кунакка килүең Бик зур өчен. рәхмәт. Алга таба сиңа иҗат уңышлары телибез. Әле Рәхмәт. яңа җырлар яздырылсын, концертларыңа халык өерелеп торсын. Һәм шушындый Концертлар булсын. сөйләшер сүзләр, сөйләшер сүзләр дә булсын, концертлар да булсын. Әлбәттә. Рәхмәт, Илназ, кабаттан Бик зур рәхмәт. уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт. Ә без инде тамашачыларыбыз белән дә саубуллашабыз. Илназ Гарипов иде. Кабатланмас, бердәнбер яшь, янып торучы. Рәхмәт. Сау булыгыз.